Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мехрибан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини, иҗтимагый, милли программабызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум, газиз милләттәшләр, газиз имандашлар. Бүген без сезне Балкыш программасында сәламлыйбыз. Җәмләбезгә рахат бирсен, я илаһил аламин дип дугалар кылмактабыз. Газизләрем, бөек ислам галимнәребезнең берсе, милләтне аякта тоткан кешеләрнең берсе ул дин, ул тарих гыйлемен белү дип бәян иткән. Никадәр тарихны күбрәк, яхшырак белсәгез, шул кадәр көчле илаһиятчы булырсыз дип бәян итәләр. Әйе, җирнең дә кагылган сайын кубыла, кыйла ярчыгы, катламлары арасыннан тарих чыга. Тарих чыга. Без еш кына үзебезнең тапшыруларыбызда чит илдә яшәгән мөселман кардәшләребезнең тормышын күрсәтәбез. Алар белән әңгәмәләребезне һәм тапшыруларыбызны сезгә тәкъдим итәбез. Без бит мөселман дөньясында дан, дәрәҗә, гыйлем, мәгърифәт гүзәллекләренә ия булган милләт балалары. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең Уфада мәртәбәле кунагыбыз бар. Япониyadan безнең мәстәкләшебез доктор Масуми Исагай килде. Ул Киото шәһәрендә университетта эшли һәм күптәннән бирле Волга, Урал төбәгендә ислам тарихы белән кызыксына. Бүгенге аның килүе инде 3нче мәртәбә. Шуңа күрә без аны чын күңелдән сәламлыйбыз. Хуш килдегез, Масуми-сан. Һәм берничә сорау бирергә иде теләк Масуми-санга, галимә буларак, һәм аның фикерләре безнең тамашачыларга да кызык, игътибарлы булыр дип уйлыйм. Госпожа Масуми-сан Исагай, мы вас сердечно приветствуем в Уфе, очень рады вас видеть. Очередной раз, вы у нас не первый раз в Уфе и давно занимаетесь историей ислама в Волго-Уральском регионе. И хотелось бы с вами обсудить некоторые вопросы, услышать ваше мнение о нашей недавней и давней истории. Первый вопрос. Хотелось бы узнать ваше мнение, поскольку вы давно занимаетесь историей ислама, каким он был ислам на Волго-Уральском регионе. Есть даже выражение «ислам на снегу», потому что мы на самом деле являемся на самой северной периферии исламского мира. И насколько наш ислам, российский ислам, он был частью мирового ислама? Но в Российской империи тюркские мусульмане жили, то есть вот мусульмане жили в России, да, и этот факт для нас, для японцев, давно неизвестны были. А сейчас у нас интерес развивается, и сейчас вот во всем мире есть некоторые такие моменты, что у нас сейчас в Японии приезжают мусульмане из Средней Азии или из Египта, из Турции и так далее. Из Малайзии, да. С другой стороны, сейчас у нас по телевизору часто показывают не очень приятные события в Европе или в Америке и так далее. Но в России давно живут мусульмане так мирно,
спокойно, с русскими. И вот для меня российский ислам такой. Мы это даже говорим, что это европейский ислам, адаптированный к российским условиям ислам. И очень часто мы призываем и хотим вернуться или сохранить вот этот традиционный российский ислам. Как вы уже сказали, он является терпимым по отношению к другим конфессиям, и в то же время он является частью мирового ислама, и мы в какой-то мере даже являемся примером, что ли, как можно ислам войти в 21 век. И второй мой вопрос. Вы являетесь признанным специалистом по биографии Ризы Фахретдинова. Это наш, наверное, самый знаменитый богослов конца 19-20 веков. Был муфтием до 1936 года, оставил богатое наследие, и вы давно изучаете Ризу Фахретдинова. Вот в нашем понимании Риза Фахретдинов, он тоже является типичным, ярким представителем российского ислама. Вот в вашем понимании, как вы видите Ризу Фахретдинова? Ну, я тоже так считаю, что вот Ризаддин Фахретдин работал в Уфе, в духовном собрании Российской империи. И тогда он, я так понимаю, что он так старался для мусульман, чтобы ислам сохранился, ислам он остался, и он понимал, что... И вот российские мусульмане по лучшему сторону вот продолжать исповедовать вот. И для этого он так мирно, умеренно. Вот. И он очень много писал об этом. И мне кажется, у нас был очень известный исламовед Рауль Утябай Карими, и он дал такое интересное определение Ризы Фахретдинову. В энциклопедиях существует множество определений: журналист, писатель, богослов, общественный деятель. Он, Рауль Утябай Карими, назвал Риза Фахретдинова ислам сокшысы, то есть человек, который охранял ислам. И на самом деле это было так, и вы, наверное, подтвердите, поскольку вы сейчас работаете в архиве Духовного собрания, это знаменитый фонд 295 в Национальном архиве. Вот на ваш взгляд, какую ценность представляет вот этот фонд, вот этот архив Духовного собрания, что там есть и как этот архив используется, и что еще нужно сделать, чтобы вот эти материалы, уникальные материалы, попали в научную орбиту? Во-первых, мне вот интересен этот фонд, потому что там хранятся многие документы, которые свидетельствуют, как российские мусульмане соблюдали шариату. Вот это для меня очень интересно, потому что у нас многие востоковеды, но исследователи Средней Азии и так далее, Турции и так далее, они сначала не думали, что в России можно было по шариату жить, то есть в Российской империи. А фонд Духовного собрания в Уфе, которые хранятся, вот, это очень хорошо свидетельствует. Поэтому, да. И мы знаем, что вы написали несколько статей уже на этих материалах, которые на самом деле являются пионерскими. И эти материалы и работы госпожи Исагай показывают на самом деле, как вот шариат, нормы шариата уживались с общероссийскими, имперскими законами. Это очень интересный факт. И что нужно сделать, чтобы эти материалы были доступны еще большему количеству исследователей? Во-первых, вот, нужно вот побольше издать вот описи или путеводители архива, да, чтобы вот в всем мире
вот путеводители вот, стали ключом доступно был. Да. И во-вторых, мне кажется, что, например, в Японии у нас востоковеды, но есть большой интерес к Китаю или к Средней Азии, но к России не очень большой интерес, да, потому что почти неизвестно было, а сейчас вот начинает интересоваться, поэтому да. И на самом деле у нас очень много интересных вещей. Я могу тоже вспомнить, когда я первый раз оказался в Германии 20 лет назад, меня тоже для Германии тоже оказалось наш ислам, он неизвестным, и меня именитые профессора спрашивали, а как у вас женщины носят хиджаб или не носят? То есть было такое, почти абсолютное незнание. И последний вопрос, госпожа Исагай. Мы знаем, что в Японии есть тоже определенное количество мусульман, мечетей. Для нас было бы очень интересно, как они живут. Например, меня что поразило, когда я был в Токио, когда увидел в студенческой столовой есть халяльное отделение для студентов-мусульман, это для меня было новостью. В Уфе еще такого нету. Вот хотелось бы узнать общую картину, как живут мусульмане в Японии. Сейчас в Японию многие студенты из мусульманских стран приезжают и учатся у нас в университетах. Поэтому в университетах сейчас, например, вот в кафе дают халяльные еды и так далее. Отделение иногда есть. И в Токио есть университет, Waseda называется, это частный огромный университет, и там недавно создавали комнату для молитвы, для мусульман, студентов. Вот примерно такое. И мечети есть в Токио. Мы знаем, даже наши некоторые земляки после Октябрьской революции оказались в Японии. Наиболее известный из них Абдурашид Ибрагимов, Мухаммад Абдулхай Курбангалиев. Они даже построили мечети, и вы привозили достаточно интересные исследования, чем же они занимались, в том числе и строительством мечети. Может быть, несколько слов вы скажете, как эти мечети дошли до сегодняшнего дня? Или... Мечети в Токио – это вот здание большое, красивое здание. Вот, это в начале 20 века Курбангалиев с другими мусульманами там построили. Так, я помню, что в 90-х годах 20 века из Турции были люди, которые намерены были перестроить или здание. И сейчас там в Токио мечети, как в турецком стиле есть мечети. Госпожа Исагай, спасибо вам огромное за интересную беседу. Мы надеемся, что это не последний ваш приезд и не последняя встреча с нашими зрителями. Ваше мнение, ваши наблюдения со стороны для нас очень интересны и полезны. И как историк я уже говорю, то, что вы говорите, вот эти материалы духовного собрания нужно ввести поактивнее научный оборот, и тогда на самом деле, наверное, мы начнем понимать, что такое российский ислам, что такое традиционный ислам, и почему он является таким привлекательным во всем мире. Спасибо вам еще раз. Спасибо вам. Әйе, мұсылмандар жер жүзінің түрлі қидғаларына себелеп яшаган халықлар. Һәм алар бір-бірсен білу, үйрену,
bir-birsen ziyaret итү, bir-birсенең мәдәниятләрен өйрәнү һәм кабул итү ул сөйкле пайгамбарыбыздан калган сөннәттер. Хөрмәтле Балкыш программасын караучылар, без сезгә бүген шундый бер күңелле сәхифә тәкъдим итәбез. Ул безнең Уфа егете, татар егете, инде күптәннән 10 еллап Япониядә яшәүче Әхмәт Вәлиев белән әңгәмәбез. Без аны очраттык Казанда Бөтен дөнья татарлар конгрессы вакытында һәм аның белән сүз куешып, сөйләшеп, әңгәмә кырдык. Менә шул видео материалыбызны без сезгә тәкъдим итәбез. Исәнсез, хөрмәтле Балкыш программасын караучылар. Без сезне бүген Казан шәһәрендә Мәрҗани мәчетенең ишек алдында сәламлыйбыз. Һәм сезне үзебезнең якташыбыз, Уфа егете, күп еллар Япониядә гомер итүче Әхмәт Таһир улы Вәлиев белән таныштырабыз. Әхмәт әфәнде, Балкыш программасын караучыларны үзегез белән якыннанрак таныштырып үтсәгез иде. Минем исемем Әхмәт. Мин инде 11 елдан артык Япониядә торам. Гаиләм белән бергә. Бер кызым, 2 җегетне үстерәбез, Аллага шөкер. Хатыным да минем үзе Уфаныкы. 2005 елында ул теге минем Япониягә ләгүем ничегрәк булган дип сорасагыз, 2005 елында бер дусыбыз инде менә шулай мин Япониягә барам дип әйтүләре булды. Мин дә кызыксынган идем ул чакта. Әйтәм, жарар бер сынап карыйк әле тормышны. Үзем дә шулай итеп Япон илчелегенә барып, анда белешеп, нинди нәрсәләр, нинди кагазлар тутырырга кирәк, нәрсәләр кирәк булачагын сорап, алар да барсында җиренә җиткереп тутырып, гаризалар биреп, һәм шулай итеп, аларны барсында үтеп, 2006 елның апрелендә мин Япониягә килеп төштем. Аның кызыгы беләсезме нәрсәдә булды? Минем килеп төшүем булды, шушы шишәмбе көнне килеп төштек. Пәнҗе шәмбе көнне мәчетне таптым. Андагы мәчеткә керүем булды да, менә шулай мин татар дип әйтүем булды. Мин элеклектән беләдер ул мәчет Япониядә, Токиода бер мәчет бар. Аны безнең татар әби бабайлар төзегән дип беләдер. Шулай итеп керүем булдым да, әйтәм, мин татар, менә шулай. Менә ди, бу мәчетне ди синең бабаларың төзегән дип андагы эшләүче инде төрекләр әйттеләр, андагы төрек хәзрәтләре. Һәм миңа иң башта бик күп ярдәм иттеләр. Шул ук теге әйттеләр дә, менә шулай булгач, син инде иртәгә безгә җомгадан соң килерсең, кайдан нәрсә алырга барсын да эшләргә сиңа ярдәм итәбез. Баруым булды, җомгадан соң бер күрештек. Тагы алып киттеләр барсы нәрсәне, әйберләрне алырга, ярдәм итәргә. Ул чакта минем шул тиклем япон теле югы. Бары тик шушы исәнмесез, саумысыз, гафу итегез дигәндәй шушы сүзләр генә, шуннан гыйбарәте. Яңадан инде шуларны бар нәрсәне урнашып, икенче көнне, ул инде шимбә көне булган. Тагы шулай итеп бер җиргә, әллә бер кибеткә барып инде, андагы тагы бер хәләл кибете инде ул чакта. Булар белән сөйләшеп китеп, бик кызык итеп, булар да төрекләр булып чыкты. Хәтта анда әллә нинди бер мәдәни бер мәркәз дә бар, шушы мәдәни бер үзәк. Мәдәни үзәккә баруым булды, анда бөтенләй инде татар булгач бигрәк сөенделәр. Сезнең монда татарларның теге картлары менә шулай ниләре бар дип, шулар белән күрешергә дә миңа ярдәм иттеләр. Андагы ул чакта исән сау булган Тәмимдар абзый мөхитләр, Сәлисә апалар, алар белән күрешү насыйп булды. 2009да инде без Тәмимдар абзыйны теге дөньяга күчеп китте. 2 ел элек Сәлисә апа күчеп китте, менә шулай итеп. Булай хәзерге инде анда яшәүче татарлар барысы картлар. Япониягә килеп җитүемдә инде башта уку сәбәбе белән Токио университетына кердек. Һәм Токио университетына керү белән мин аны бер дә белмәйдерим инде. Әмма дә ләкин Токио университеты иң югары университет икән Япониядә, рейтинглар буенча. Хәзер мин японнарга әйтәм дә, менә мин әйтәм, Токио университетына, тегеләр ис китәләр инде. Әйтәм, миндә анда шул тиклем акыл юк, әйтәм, сез алай итеп гаҗәпләнеп китмәгез инде, әйтәм. Булай айбат кына анда да уку стажировка булып үтте. Һәм жаңадан инде мин эшкә керергә исәпләдем. Эшкә кереп, хәзер инде бер сәүдә компаниясында. Шу сәүдә компаниясында төрле кулланылган автомобильме, грузовой автомобильме, спецтехника дигәннәре, шушы эшне алып барабыз. Теге Россия генә түгел, урысча сөйләшкәч инде бөтен дөнья инде 35 өлкәдән артык. Америка булсын, Австралия булсын, Яңа Зеландия булсын,
Африка өлкәләре булсын, Кариб илләре булсын, барысына да менә шулай итеп элемтәдәбез, барысы белән дә күрешеп кенә торабыз. Беләсезме, Япониягә килүемдә нәрсәне мин хәтерлим, теге Япониягә киткәнче бер җырак кына бер туганыбыз белән, Вил абый белән күрешүебез булды. Һәм миңа кичкенә бер шундый бер нәрсә сөйләде, хикәячек дип әйтергә була. Менә ди бер хуҗаның 3 эшчесе бар иде. Берисенә ди 5 сум түләде ди, икенчесенә 10 сум түләде ди, өченчесенә ди 50 сум түләде ди. Никсең алай булдысың, никсең миңа 5 дип, никсең тегесе не миңа 10 гына, ә миңа 50 дип түләделәр, ник эшләп шулай булды дип. 5 түләгәне, син теге бер эш кушкан да бар әле барып киләле, тегендә нәрсә алып баралар икән дип сораган. Тегесе жүргәндә, әнә тегеннән инде арбалар киләләр, он төягәннәр дип. Ярар, икенчесен җибәрә, тегесе дә бара инде. Менә арбалар киләләр, теге авылдан, теге шәһәргә баралар, он алып баралар, менә шулай дип. Ярар, өченчесен җибәргән, өченчесе киткән дә, кайткан да әйтә. Теге авылдан баралар ди, теге шәһәргә баралар, күргәзмә өчен баралар. Аның яңа уннары да бар, иске уннары да бар дип. Шушы хакка сатырга исәпләре бар дип. Мин дә алар белән килештем, менә хәзер керәләр ди, алабызмы ди. Бу нигә, ни өчен мин моны сөйлим? Гел алга карап яшәргә. Менә бүгенге генә көн түгел, иртәгә нәрсә була түгел, хәтта 20 елдан соң ничегрәк булар, 50 елдан соң ничегрәк була дип, менә шуларны, менә шундый нәрсә миңа теге үрәндем. Хәтта һәм Япониядә эшләргә үрәнәсең. Мин эшләргә жаратам ул. Бәләкәй чактан нишләптер безнең дәванкәй шулай әйтте инде ул. Эш бәхет ул балалар дип, эшләгез дип. Шушы мине безгә калганны гел-гел сөйләп барды, Аллага шөкер. Минем әнкәем, бәгыркәем дә аны гел-гел такрарлап барды дип әйтергә була. Мин дә минем энекәш тә шулай уйлай, шулай ул да бик каты итеп эшләп йөри, Аллага шөкер. Менә шулай итеп эшләргә, мин гомумән эшләргә бик жаратам. Эшләгән эшемне дә жаратам, кешеләр белән дә аралашырга бик жаратам. Сез менә шул кадәр матур итеп татарча, безнең Татарстанда, Башкортстанда яшәүче егет кызларды көнләштерерлек итеп, матур итеп татарча сөйлисез. Сез бит әле Уфа егете. Уфада мәктәп битергәнсез, мәктәп тәмамлагансыз. Сез ничек шул кадәр итеп матур итеп татарча өйрәндегез һәм ничә еллар буена шушы телнең сафлыгын саклый алдыгыз? Әдәби татар теле дигәндә, ул инде гомумән мин әнкәемә бурычлы. Ни өчен дип әйтсәгез, балачактан татарча сөйләшеп, балачактан теге хәтта балачак бакчасына барганда да, трамвайда утырганда да, барысы белән дә татарча сөйләшкәнемне әнкәем сөйләп бара. Шул тиклем матур итеп татарча сөйләшәсең, Казан татарчасы дип, шулай дип әйткәннәре булды. Бәләкәй чактан әнкәем мине төрле шушы шагыйрьләр, язучылар кичәләренә алып барды. Төрле спектакльләргә баруыбызны хәтерлим, һәм китаплар укыды. Беләсезме, Куян баласы Нуяк, Роберт Батулланың. Ул чакта инде Роберт Батуллин үзе белән дә менә күрешергә насип булды, мин бик сөендем, аңа бик шатмын. Хәтта үз теге кул язмасы белән миңа шушы әкиятләрне дә бүләк итү бик сөендем, чөнки үз балаларыма да шуларны бик укысым килгән иде. Гел шулай, мин үзем укырга бик жаратам татарча. Аяз абый Гыйләҗевне бик жаратам. Фаил Шафигуллинны бик жаратам. Аның бигрәк тә теле бик бай. Ул бигрәк бай телле инде. Аны укый башлаганда өйдә дә шулай балалар белән бары тик татарча сөйләшергә генә тырышабыз. Хатын белән шулай итеп киңәшләштек. Балалар ике тел белсен дип, мин бары тик татарча сөйләшәм, ул бары тик урыс телендә генә сөйләшә. Һәм хәзер инде балалар менә туып үскәч инде ике телне дә беләләр. Дөресен әйткәндә, безнең татар халкына ул бик бердәни түгел ул. Шит түгел ул дип әйтергә була. Чөнки без совет заманнарында да кем шулай итеп шәһәрдә туып үскән, мин шулай итеп уйлыйм әлбәттә. Теге кем шулай итеп кыенсынмаган, үз милләтен жаратып үз телендә сөйләшкән, урыс телендә белгән, татар телендә белгән. Хәзер инде менә үзем өчен дә әйтеп китим, теге мактану дип уйламагыз. Инглиз телендә шартлатып сөйләшәбез, Аллага шөкер. Япон телендә, төрек телендә, барсы да бар, Аллага шөкер. Һәм эш буенча төрле телләрдә аралашырга туры килгәндә, әлеге дә баягы шушы сүзлекләрне табып, яңа җөмләләр табып, теге бер төрле иң башта кешеләр белән
аралашып китү, шушы аларның сөйләшкән телендә сөйләшеп китсәң, кешеләрнең инде күңелләре эреп бара. Шунсы бигрәк тә теге японнар белән дә, хәтта беләсезме? Хәтерлим әле, кызым белән улым гына бары шундый бер сорау бирделәр. Сезнең ничә балагыз бар дип сорыйлар. Башта әйтәсең, 2 балам бар дип әйтәсез. Жаңадан миңа шундый бер нәрсә үтә, бер сөйләмме, халык әйтешеме шулай әйтеп, теге мин аны японча сезгә әйтим башта, ичихиме нитаро. Ул шундый мәгънәгә килә, иң бәхетле кеше була инде, аның иң башта кызы туган, жаңадан улы туган дигән нәрсә була. Мин шуны шулай әйтеп җиткәндә, кара әле дип әйтәләр. Менә шулай әйтеп. Син шулай әйтеп японча беләсең икән дип әйтәләр дә, һәм бүтән теге бозлар эрегән сымак кеше белән инде рәхәт итеп аралаша башлыйсың. Теге һавадан гына сөйләшмисең. Төрле темаларга кирип китү була. Ансы миңа бигрәк ошый. Гомумән япон халкы да бигрәк ошый. Алар гомумән эшчән халык. Бик эшләгәннәре гел эшлиләр. Аллаһ Тәгаләнең бер коралы бар. Теге кешенең кем булганына карамый, ул мусульманмы, түгелме, эшләсә нәтиҗәсен бирә, Аллаһка шөкер. Японнарның бик күп мусульман сыйфатлары бар. Искиткеч күп. Һәм менә шуларга карап әйтәм, никсән без мусульман булып та бу сыйфатлар бездә әллә югалып барамы, әллә без уртада уйламыйбызмы? Теге әйе намазын кыла берсе, әйе Коранын матур иттереп укый. Ләкин дөрес итеп, бүтән кагыйдасын үтәп, кешене хөрмәт итеп эшләү, хәтта теге сүзендә тору, андый нәрсәне эшләптер юк бездә. Ә японнарда бар. Шушындай матур, сәләтле егетнең тамырлары, ата-бабалары кайсы яклардан икән? Әби бабайлар, әти-әниләр турында да сөйләп китсәгез иде. Минем әнкәем үзе Калтасы районыннан, Яңа Әткөл авылыннан, әткәем минем бүздәк чакларындан була инде. Менә гомумән мин инде күбрәк бәләкәй чакта әнкәем җагына кайттым. Шунда инде Дәвәткәй кырында булдым. Дәвәткәй минем укытучы булды. Дәвәткәй дә гомумән сәүдә эшендә булды гел совет заманнарында. Бәлки мин дә шунда теге сөйләшү, кеше белән аралашу, гел җылмаеп тору Дәвәткәемнән алганмындыр дип исәпләп торам. Һәм ансы гына түгел, менә бәләкәй чактан башлап, кеше чактан гына башлап, ни заман күрсәләр дә киләсең кунакка, Дәвәткәй гел кочаклый, гел үбә иде. Ул беләсезме, теге 14-тә дә шулай булды, 18-дә дә шулай булды. Без инде үскәнбез, җигет булганбыз, инде Дәвәткәйгә өстән карыйбыз дигәндәй, буебыз үскән, акылыбыз үсмәгән ул чакта. Теге әйтәдер, Дәвәткәй җитәр инде, нигә шулай итеп безне инде теге сыйырсыман җалаган буласың дип әйткән сүзләребез булгандыр да инде. Әмма дә ләкин жаңадан менә 20 яшьне үткән, 23-ләр, 25-ләр, миңа шу бер 2005-тә миңа 26 яшь тулганы, Дәвәткәем теге дөньяга күчеп китте, һәм шул тиклем җитмәгәнен аңлыйсың. Менә гел үбеп торып, гел жаратып, һәм бу дөньяның теге шын мәгънәсеме дип әйтикме, шын шүпрәсеме дип әйтсәкме, шу мәхәббәт шүпрәсе була. Чөнки бар нәрсә мәхәббәттән генә тора. Барыбызны бер-беребезне сөяргә, бер-беребезне хөрмәт итәргә. Әйе, теге кайчакта әйтәләр, мине үрәтмәделәр, мин белмим, мине шулай тәрбия иттеләр. Әйтәм, кайчакта бейбалакай әйтәм, сез ничексең? Машинаны сезне теге өйрәтмәделәр бит машина җөртергә. Өйрәтмәделәр. Үзең бардың да өйрәндең, үз ихтиярың белән түгелмесең? Әйе ди. Шалгы белән шуарга таудан үзең өйрәндеңме? Әйе ди. Бәйни өчен бүтәннәрне үзең өйрәнә алмыйсың мәлем әйтәм. Ансына теге, мине үрәтмәделәр, мин белмим, минем барган юк, мин эшләгән юк. Ул теге бер төрле кулса була да, ул кулсаны теге җыртып ташларга кирәк. Барыбыз да үзгәрә алабыз дип әйтәсем килә. Әхмәт әфәнде, мин сезне беренче тапкыр күргәч, бу егеткә 23-25 яшьләр дип кенә уйлаган идем. Сез инде 40-ны кырлап барасыз икән, яшь калу серләре белән дә уртаклашып китегез әле. Бәлки бәләкәй чактан үзем ишетеп алганмындыр инде, бер кемгә дә күңел теге кайчан кайтабыз, күңелем калды дип әйтәбез, кешеләр шулай дип әйтәләр, хәтерем калды. Бер кемгә дә хәтерен калдырмаска. Барысы да хәлел бәхил булсыннар дип әйтергә кала. Аны үзегездә, ишегездә тотып, шуның авырлыкны ташып, изелеп шуның астында диярлек, изелеп калып, картая кеше үз бөгелеп бетә, әллә нәрсә эшләп бетә.
Жоқ, андай жүклер керекми? Алып ташларга керек аны. Генетик жақтан бәлки. Генетик жақтан мен аны білмейм де, әмма дә ләкин теге бәләкәй шақта сіз урыс актрисасы бар. Клара Лучко, хәтерлисездер инде. Күп кенә фильмләрдә уйнаганы булды. Хәтта ул инде ничә яшендә булуына карамастан шундый фильмләрдә уйнаган булды. Ул бик яшь күренәдер. Шуның белән бер интервью алганда менә ул да әйтә. Хәтер калдырмаска ди беркемгә дә ачуланмаска. Теге гайбәт шәйнәп җөрмәскә, яманатын сатмаска дигәндәй. Позитив нәрсәләрне күрү, матурлыкны күрү, шу матурлыкка ышану. Әлбәттә, жаманлык һәр чакта була. Ләкин теге менә әле генә уйлап тордым да, менә чын диңгезче булыр өчен нәрсә кирәк дип әйтсәгез, ул теге тыныч кына бер диңгез түгел бит. Тыныч диңгездә чын диңгезче булып булмай. Чын диңгезче булыр өчен аның давылы кирәк, парасаты кирәк, теге шау-шу бер диңгез кирәк. Менә шул чакта гына бөтенесен күрәбез, эшлибез, тырышабыз, булдырабыз ул чакта. Теге яшь калу серләре дигәндәй, гомумән инде тәмәке тартмаска, ичмәскә, гел физкультура, теге мин спорт дип әйтмим аны. Менә мин үзем дә хәзер гомумән менә әле Япониядә булганда көн аралаш, 2 көн аралаш менә үзем гел йөрергә тырышам. Теге хәзер дип әйтәләр бит скандинавский йөрү. Скандинав йөрүше менә шунысы бар. Шуның белән бер 3-5 километр, жаңадан бер 3-5 километр тагы йөгерү бар. Жаңадан әз генә физкультура, менә шулар барсы да бергә инде. Һәм су эчәргә мин тырышам гомумән теге иртән торгач та көн буена да менә шулай итеп су эчәргә тырышабыз инде. Кешенең организмысы гомумән судан инде күбрәк. Миебез дә гомумән дә судан күбрәк, теге баш авырса ипләп кенә су эчеп җибәрсәң, рәхәтләп китәсең. Һәм эшне башкарганда инде артык кайгырмаска шунсы. Безне бит теге күп эшләгәндә теге кайгырта башлыйбыз да, килеп чыгар микән, килеп чыкмас микән, нәрсә булыр микән. Ипләп кенә эшләп барырга. Килеп чыга икән, шөкер, килеп чыкмаса, шөкер итәргә. Сез Уфада авиация институтын тәмамлагансыз бит инде, инженер булып чыккансыз. Японияда сәүдә эшендә эшлисез. Менә шушы алган белемнәр сезгә ярдәм итәме? Менә ул жактан карасак, техник жактан бит. Гомумән безнеке техник авиацион дәүләт университеты булгач, минеке дә үземнеке инженерный специальность булды. Теге урысча әйтсәк, биотехнические медицинские аппараты и системы. Мин шуны бетердем, тамамладым. Һәм менә хәзергә эшләгән эшемдә дә менә шулай итеп эшне җөртү ул бик ярдәм итә. Чөнки гомумән техник белемләр, фәннәр ул аналитиканы бигрәк нык үстерә. Шушы аналитика уйларга, төшенергә, ничек җиренә җиткереп була дип, шулар барсында уйлап барабыз. Теге кинәт кенә күрдең дә эшләдең түгел. Уйлап, эшеңне уйлап, җиренә җиткереп эшләү. Менә бөтенсе теге бер-берсенә бәйләнгән дип әйтергә була. Ул теге әлбәттә хәзердә кем инженер булып тамамласаң, син экономист була аласың. Тарихчы бәлки жаңадан тарихка укып та тарихчы була аласың. Ләкин тарихны башта укып жаңадан инженер булу әз генә авыррак дип әйтәм. Теге медик булып та жаңадан инженер булу ансы да авыррактыр. Гомумән менә хәзер күп менә инженер булсалар да, нинди техник специалистларны тамамлаучылар бигрәк күп булды. Алар төрле күләмдә эшли алалар, төрле мөхитләрдә булуына карамастан эшләрне җиткерә алалар, эшлиләр. Менә сезнең башында ук Япониядагы мәчет турында сөйли башлаган идегез. Безне шул кызыксындыра бит әле. Ул мәчетнең тарихын сез беләсезме? Аның бүгенгесе нинди? 1930 елларда байтак кына татарлар Манчжурия аша Японияга күчеп киләләр. Һәм алар менә Коба шәһәрендә, Токио шәһәрендә җирләшәләр. Хәзер менә Кобада бер мәчет бар. Әлеге дә баягы ул иске мәчет. Ул тәүге татарлар төзегән мәчет дип әйтергә була. Ул чакта инде төрле Индиядан булган, Пакистандан булган эшкуарлар белән бергә аларны төзеделәр. Менә аның кызыгы гомумән сугыш булды, Америка белән сугыш булганда, Кобаны байтак кына бомбалар ташласалар да, менә мәчетнең кырында бар нәрсәне җанып беткәне. Бары тик мәчет кенә калган. Аның хәтта кайбер җирдә фотосы сакланган дип хәтерлим. Яңадан Токиодагы мәчет дип әйтсәк, Токиодагы мәчет кенә түгел, анда бик зур мәхәллә булган, Исламият мәхәлләсе булган инде. Алар анда мәктәп ачканнар, мәчет төзегәннәр, бик күп теге Япон хөкүмәте белән аралашканнар.
һәм бер кайчан да безнең татарлар анда бер нинди дә авырлыкмы, проблемамы чыгармаганнар. Чөнки японнар гел күзәтеп торалар, күзәтеп баралар. Бу ничегрәк яшиләр икән, нәрсә эшлиләр микән? Алар бар нинди генә авырлыклар белән каршылашсалар да, барсын да җиренә җиткергәннәр, эшләгәннәр, тырышканнар. Яңадан да мәчет 1985-ләрдә, 85-ләрдә, 87-ләрдә мәчет инде жабалар, чөнки ул җир титрәүе аркасындамы инде җимерелеп бара булгач, андагы ул мәчетнең булган урынын Төркия Җумһуриятенә бирәләр, ләкин бер шарт белән. Шушы мәчет, иске мәчет урынына яңа мәчет төзәргә дип. Аны бик әлбәттә барысы да бик нык тырышалар. Бездәге әлеге дә байгандагы Тәмимдар Мөхит абзыйлар, башка гаиләләр бик нык тырышып, шунда мәчет төзелсен дип. Чөнки андагы булган җир ул хәзергедә аның бәясе бик зур. 1 квадрат метрга әллә ничә йөзләп мең долларга тиңдер дип әйтергә була. Чөнки чынлыкта ул бик кыйбат бер җирдә һәм бик яхшы бер җирдә. Теге бүтән баш станциялар бик якын анда. Шунда шулай итеп инде тырышып, андагы укыган ул чакта Төркиядән килгән студентлар бик ярдәм иткәннәр. Ул чакта Төркиянең премьер-министры Сулейман Демирел булган. Менә шуның белән аралаша аның офисы белән яңадан инде бер мәчет төзиләр. Һәм бу мәчет чынлыкта да бик матур мәчет. Япониядә андый бер мәчет бүтән юк. Хәтта аның манарасы бар. Һәм ул манара күренеп тора. Теге бу мәчет кайда микән дип сорасагыз да, менә урамга чыгасыз, манара бар икән дип, шушы манарага табатын атлыйсың да күрәсең ул мәчетне. Менә күренүенчә сез бик бәхетле кеше, шундый бәхетле, матур гаилә коргансыз. Балаларны да үзебезнең гореф-гадәтләргә өйрәтәсез, телгә, туган телгә өйрәтәсез. Сез милләтпәрвәр кеше. Үзегездә бит инде әдәбиятны да яхшы беләсез, матур итеп сөйләшәсез дә, ул андый кеше милләтпәрвәр була. Ә бит менә ватанпәрвәрлек төшенчәсе дә бар. Менә хәзер теге мин кайттым аны, менә хәзер кайттым, күрдем, ничегрәк оештырыла бу кайбер нәрсәләр, ничегрәк кешеләр яшиләр, ничегрәк кеше белән аралашу. Хәтта бик яхшы булмаган бер мисал китерәсем килә. Теге халал кафе дип әйтүләре бар, Уфада, анда бер урамда инде, мин урамын да әйтмим, кафесын да әйтмим, 2 кафега кергәнем булды. Беләсезме, шулай чырае сатылган лимон шикелле дип әйтергәме? Бер җылмаймыйлар, күзләрендә бер ни юк. Теге ул кешедән барып та моннан шәй аларсым да килми, беләсезме? Шәй алып иштек, әллә ничек җавап бирүләре, бик каты итеп сөйләшүләре, әйтәм, бу нинди каты бәгырьләрсең, әйтәм, кая килеп чыккансың, әйтәм, нигә сез эшлисез микән? Теге минем Дәүеткәй мәрхүмем әйтәдер, әллә булар бигрәк бер дә эшләрен җаратмыйлар микән дип әйтәдер. Менә үзе дә сәүдә эшендә булгач, менә син бу сату гына түгел, бу кеше белән аралашу була. Бүтән бер җиргә барды. Хәләл түгел. Урысча. Матур итеп кыз басты каршыбызга. Мен сезнең дусыбыз бүген булам. Минем исемем шулай. Нәрсә телисез алабыз, нәрсә нитәсез. Анда рәхәтләнеп утырасың, күңелле сөйләшәсең, нитәсең. Әлбәттә, андый нәрсә кайтарасы килә, әлбәттә, ләкин мин шуны да күрәм, әле күп нәрсә үрәнәсе бар. Шушы үрәнәсе килә, тагы да күбрәк беләсе килә, теге китаптан гына уку түгел. Япониядә менә шундый бер нәрсә бар ул. Гемба кайдзен дигән нәрсә бар, ул гомумән инде дөньяда танылган бер нәрсә. Аны алсалар, үрәнсәләр бик яхшы булыр. Гемба ул эш урыны дип әйтергә була. Кайдзен гел жаңартып, гел теге яхшылыкка бару дигән нәрсә була. Менә шундый нәрсә Япониядә бар ул. Бары тик теге кеше эшендә генә җылмаеп йөрми, эшеннән чыкканда да шулай итеп җылмаеп йөри ул. Теге эшен эшли, вакытында бар нәрсә, ул теге аның белән яшәй. Мин дә бигрәк теләр идем, теге бездә дә теге кешеләр җылмаеп йөрсен, кешеләр бер-берләренә хөрмәт итсеннәр, бары тик теге кеше булган өчен. Теге барасыз бер җиргә. Монда мәсәлән, әлеге дә баягы барасың икән, башта сине бер үлчәп алалар, теге күздән, бу кем микән, кайдан килдең микән, машинан бар микән, юк микән, нинди кыяфәттә килгәнеңне карыйлар. Анда сезнең кыяфәтегезгә бер дә карамый. Түләдегез, бирдегез, дөресме, дөрес, рәхмәт, тагы килегез дип әйтәләр, озатып куялар. Чит илдә яшәгәч, бик нык сагынган мизгилләрегез дә буладыр. Мин бит үзем дә 26 яшымда өйдән чыгып киттем. Бу бик кызганыч хәл дип әйтәсем килә, чөнки 26да чыгып киткәч инде теге бер төрле бәйләнгән буласың.
Мен инде әлдә хәтерлим, ул теге 2 ай буйлап мин җылаганмындыр. Әнкәйгә шалтыратам да үзем җылыйм әйтәм, әллә кайтыйм әйтәм, әллә сагынасызмы, юкмы сез мине дип әйтәсем килә. Шунда гына ипләп кан жат инде улым дип әйтте ул булды. Бәлки ул теге аңа да теге каты булгандыр инде. Шул тиклем син үзең тырыштың, ничек инде хәр кайтып китәсеңме дигәндәй. Хәзер теге сагыны булганда шылтыратышабыз әлбәттә, күрешәбез. Гомумән менә бер төрле сагыш булганда татарча бер китап аласың да укый башлыйсың шуны. Мин үзем китапны былай гына күз белән генә укый түгел, кычкырып укырга бик яратам. Ни өчен кычкырып укырга яратам? Теге төрле кешеләр белән сөйләшәсең. Кай чакта бер дә теләмәгән сүзләр дә ышкынып китүе мөмкиндер. Шундай булса да мәйтәм, әз генә булса да авызларыбызны чайкаган булайык мәйтәм, тамакларыбызны, күңелләребезне жаңартып, калепләребезне жаңартып китәсе килә. Менә шулай булгач, теге шүлдәге бер оазиска кирип китәсең бит. Яшелчә, шишмә дигәндәй рәхәтләнеп китап укыгач, мәйтәм, ой, рәхмәт инде жаңадан ипләп кенә әнкәймә дә шылтыратасың, апаларга, дәвәнкәймә, кемгә шылтыратып булса шулар белән бер сөйләшәсе, бер әз генә булса да, хәл белсәң дә, инде онсы инде бер гомергә тиң дип әйтергә була. Сез туган телендә онытмыйсыз, татар телен яхшы беләсез, матур сөйләшәсез һәм балаларга да аны мирас итеп бирәсез. Сез милләтпәрвәр кеше. Менә ватанпәрвәрлек дигән төшенчә дә бар бит әле. Бүре баласын бүреккә салсаң да урманга карап үкерә диләр. Менә сезнең дә шушы бүтән җыйган тәҗрибәне, шушы билемне алып кайтып, үзебезнең илдә кулланасы, бездә дә ниндидер үзгәрешләр кертергә теләгез уянганы юкмы? Ул инде хәзер безнең күбесенчә теге җиңелчә генә дип җавап бирсәң, бу эш түрәләрдән генә тора, алар ничек эшләсәләр, безнең хөкүмәт ничек эшләсә дип генә дип әйтеп булмый аны. Бер жактан. Әлбәттә, алай дип әйтеп булмый. Ләкин теге Рөстәм абый Маликов шикелле мин аны каты сүзрәк тә әйтеп алмыйм. Теге бер җирегез белән кадакны суырып алсагыз да кешегә җарап булмый дигән сүзе булган, мин хәтерлим, караган иманы. Менә эшләргә жаратасың икән. Сиңа эшләргә мөмкинчелек бирмәгәч, кешегә бигрәк авыр була ул. Бигрәк тә ират кешесенә. Ират кешесе эшләргә тиеш ул. Чөнки ул үзен күрсәтә, ул үсә, үзен үстерә, кеше белән аралаша. Менә шунсы бар. Гомумән менә мин Япониядә күреп торам. Менә шулай итеп үсеш бара ул. Кешеләр үрәнә торасың, алга бара торасың. Бездә бит үрәнгәннәр кинәт кенә мин менә шушы акча белән дә, менә хәзер мин шушы акчаны нитәм дә, яңадан шул тиклем тиз генә табыш та табам. Алай түгел ул. Менә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям әйтмешли, әз булсын, әмма гел дәвам итсен. Ул һәрбер нәрсә өчен дә әйтеп була ул. Яхшылык өчен теге китап укыйсыз икән. Көненә әз булсын, дәвам итегез. Менә мин бер көн китап укыдым да, бүтән бер китапны укып чыктым да, җан бер ел китап укымын. Алай түгел. Менә бүген укыдым 20 бит, иртәгә 20 бит. Иң мөһиме, без нинди булсак та иттифак, бердәмлекне саклау, телебезне үрәнү генә түгел, саклау гына түгел, тагы да жаңартырга, алга барырга, дәртле булырга. Дәрт булганда ул дарманы табыла ул. Менә Аяз абый Гыйләҗевнең кайбер теге язмалары без кем булганыбызны онытмаска кирәк. Татарлар кем булган? Әнкәйләткәйләрен хөрмәт итү, балаларны жарату. Нинди эшкә кирсәң дә ул эшне җиренә җиткереп эшләү. Теге ханнар милләте дип әйтергә була ул безне. Мин теге гафу итегез, теге Роберт абый Миннуллинның үзем өчен әйтәм инде. Балтун кешене безнең халык жарата дип бар бит бер шагыйрендә менә. Гафу итегез, алай итеп күренергә бер дә теләмим. Әмма дә ләкин менә алга барырга кирәк. Омтылыш, алга бару. Бүген без чәчәбез, иртәгә орлыгын теге уңышын кем җыйса да җыя инде. Ләкин без шушы яхшы ниятләр белән, яхшы хыяллар белән, өметләр белән алга барсак, тырышсак, барыбыз да бергәләшеп, аерылмыйча, бер-беребезгә теге журганны тартмыйча гына, нинди бар шулай итеп кабул итеп, алга барырга, тырышырга, балдырырга. Менә шундый теләкләрем. Хөрмәтле телевизор караучылар, менә бүген Әхмәт әфәндегә сезнең исемнән дә зур рәхмәтләребезне юллыйбыз һәм аңа имин тормышлар, гаилә бәхете, озын гомер теләп калабыз.
Көрүүгүзчө, урматтуу телевизор кароочулар, биздин татар егитлери, биздин мусулман егитлери шит жерлерге, Японияга барып та югалып калмыйлар, мына деген яшилер, ишлейлер. Hürmetli тамашачылар, әйе, халкыбыз жер йөзенең кайсыгына төбәкләрендә, кыйтгаларында яшәсәләр дә, бер рух, бер моң, бер аһәң белән гомер кичерәләр. Гомер кичергәндә бөек ислам галимебез Исмагыйль Гаспралы әйткәнчә, бер булып, тере булып, ире булып, гамәлдә һәм фикердә бер булып яшик туганнар. Бүгенге программабыз инде ахырына якынлаша. Бүгенге уй фикерләр, җандарыгызга рәхәт, тәннәрегезгә сихәт бирсен. Безләрне карагыз. Бергәләшеп карагыз. Кабат-кабат карагыз.